Миннән сиңа сәлам тапшыруын башлыйбыз. Бүгенге чыгышта бары 3 котлау хаты булыр. Аларның икесе Иске Кулаткы районы Урта Тереш кавылыннан килде. Шуларның беренчесен укып китәм. Галия, исәнмесез? 29 мартта әниебез Фатхуллина Роза Шыкуровнаның туган көне дип башлана әлеге язма. Шул уңайдан без якыннары кызы Гүзәлия, улы Фәрид, кияве Илдар, килене Фәния, оныклары Эльнара, Юлия, Илгиз һәм Амина, кода-кодагылары Рушания Аббасовна, Рәшид Ахмеджанович, Фәрида Хамидулловна, Рөстәм Шамилович, апалары Фәрдәнә, Фәридә, сеңелләре Гөлсинә, Хөрия, энеләре Илдар, Харис, гаиләләре белән ихластан котлыйсыбыз килә. Әниебез ишле гаиләдә үсеп, яхшы ата-ана тәрбиясе күреп яшәгәнгә күрә, шундый матур сыйфатларга иядер. Әнием Яңа Терешка авылында Гөлҗиһан Идрисовна белән Шыкур Исхакович Сайфуллиннарның 8 балалы гаиләсендә 3нче бала булып туа. Шуңа күрә аңа кемнән үрнәк алырга да, кемнәрне тәрбияләргә дә мөмкинлек булган. Апалары Фәрдәнә, Фәридә аның өчен хәзер дә үрнәк булып торалар. Сеңелләре Гөлсинә, Хөрия, энеләре Илдар, Хариска сабыр хылыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел булуы белән сыкландырып яши әниебез. Сеңелләре Асия араларында юк инде. Әтиебез Адылша Шихабович белән матур тормышта үрнәк гаилә булып, безне 3 балаларын күз карасыдай үстерделәр, укыттылар, олы тормыш юлына бастырдылар. Кызганычка каршы әтиебез һәм энебез Фәнис кыска гомерле булдылар. Әби бабай да тәрбия хөрмәттә яшәп, әниебезне үз кызларыдай якын күрделәр. Хәзерге вакытта энем Фәрид үз гаиләсе белән Новоспасск бистәсендә яши. Мин үз авылыбызда гаиләм белән яшәп киләм. Әнием янына ешрак кайтырга тырышам. Кем язган тормыш китабын, барысыны кытырлы. Булмый ул тигез генә дә, һәр вакытта аллы гөлле. Сикәлтәләр күп очраттың әнкәй үз гомереңдә. Яшисең сынмый, сыгылмый, шатлыгыма бүгендә. Ихластан сиңа телибез саулыклы гомер алда. Сандугачлар сайрасыннар сиңа диеп алтаңда. Бәрәкәтле, тыныч картлык көтсен иде әнкәем. Алда яңгырар җырларым, булырлар бүләккәем. Кадерле Роза Шыкуровна, бала аныкларыгыз һәм барча якыннарыгыз да сезгә дип җыр сайладылар. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Appak şeşlerini tarab ürgen şaqta, uylısındır ənkəy biznin xaqta. Tübəb gözlərini biznin qaytır yolğa, kütəsindir indi hər bir yalıda. İşig aldın senin yeşil küləm, biz bulmağa şüzgən Kəulən, mərhəmətli sinin, izgi saf günelin, uzaq yaşən qəy şaqlıq bilən. İzgi tiləklərini əytib barıbızığa, saqlanığız deydin yalğışlardan. Bizər gümürlərini aqlıq bulsun canda, zarlanmağız bir də yazmışlardan. İşig aldın senin yeşil küləm, biz bulmağa şüzgən bəb kəulən. Mərhəmətli senin, izgi saf günelin, uzaq yaşən qəy şadlıq bilən.
Söyleyen sözlerini iske algan şakta yüreğimde yaşar küşüm arda Gümür gözlerini uzgan şadımda da Habatlarımın minde balalarga İşik algın senin yeşil gülem Biz bulmağa şüsken bepke ulen Merhamet senin izgi saf güngelen Uzak yaşan gay şatlık bilen İşik algın senin yeşil gülem Biz bulmağa şüsken bepke ulen Merhamet senin izgi saf güngelen Uzak yaşan gay şatlık bilen Sizning adreska qadrli Роза Шикуровна почтабызda tag'in bir qutlov xati bor. Bu yo'li Fayzullinlar gailasi Nail Kamilevich, Rozaliya Tafikovna ham Fathullinlar gailasi Suriya Shabanovna ham Shavkat Abdurashidovich sizni yaratgan ko'rshilarim ixlosdan qutlilar. Kim so'ng ul ko'rshi? Ko'rshi ul yaqin do'sta, kerak chaqda yordamga oshiqishi, birinchi kishida. Toz shirpisi bida qolsa, birinchi etib berishida. Ko'rshi ul yiroq tuganından ko'pga qadrliroq kishi. Siz Roza opa shundalarning birsi. Ochiq ko'ngilli, yordamchil, ish sevishgan do'stimiz, ko'rshimiz bugun tug'an kunin qarshilaydi. İxlosdan senga sog'lik tilaymiz. Uzun-uzoq yillar shulay motorgina, tatug'ina bir-biringizga yordam etib g'amir etik. Bir zo'r ishli oila simon yashaymiz bit. Ko'plari bu zamonida onday tatulukka kunlashib ta qo'ya turganlardir. Baxiting ortqandan orta borsin. Balog'iniklaring gel shotlantirib tursin edi. Barisidan birinchirak ko'rshi kela bayramga. Ko'rasizmi? Tirdik mina izgi tilak bayramga. Kengashlaring yordam eta boshlaganda ishlarni. Uchratular sirak bo'la senday go'zal kishilarni. Shirpa bilan to'zing'ina beruvchi tugil ko'rshilar. Haq Taala oldinda da olar izgi kishilar. Unutmasha shuni yashayk, uzun-uzoq g'umr boqiy. Bil qadrli, bu dunyoda ko'rshi haqi Tangri haqi. Qadrli Roza Shikurovna, ko'rshilaringiz Fayzullinlar ham Fathullinlar oilalarining muzikal bo'lagida hozir topshiruvda yangirar. Baxtli bo'ling'iz. Uşağımda kurşun diye bulda kire Kurşunda can jılısı Biz sayıtmasın min bilem Kurşı bilem gel dost bulup Yaşayız biz ömür bakıy Unutmuşa izgilini Kurşı hakkı Tengri hakkı Kurşı bilem gel dost bulup Yaşayız biz Başkayma kaygı ise İn birinci kurşun bile Hasretimni oğ etişi Yuvatışım kurşun bula Kurşı bilen gel dost bulup Yaşayız biz ömür bakıy Unutmuşa izgilini Kurşı hakkı Tengri hakkı Kurşı bilen gel dost bulup Yaşayız biz ömür bakıy Unutmuşa izgilikni Kurşı hakkı
күрешем керә, куанышлар бәлешеннән миңа да ул өлеш телә. Күрше белән гел дус булып, яшибез без гомер бакый, онытмыйча изгелекне, күрше хакы Тәңре хакы. Birga bo'lib umr boqiy. Алдагы кытлау хатын без Новоспасск бистәсе Сотниковлар гаиләсеннән алдык. Бүген Ульяновск шәһәрендә гомер итүче улыбыз, абыебыз Рафаэль Вильданович Сотников үзенең матур туган көнен каршылый, дип язалар әнисе Фәнисә, әтисе Вильдан, сеңлесе Юлия һәм тормыш иптәше Рамил. Март айы безгә аеруча якын һәм кадерле ай. Үз улыбызның да һәм яраткан бердән-бер оныгыбыз Рамазан чыгыбызның да 26-сында 1 яшьлек туган көне иде. Башлап Гульмира белән Рафаэльгә шушы бәхетне бүләк иткәннәре өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Ә куян чыгыбыз Рамазан чыкка чын күңелдән саулыклы, бәхетле гомер теләп, үткән туган көннәре белән котлыйсыбыз килә. Оныгыбыз күз тимәсен, алтын төмә шикелле. Тагын шундый балаларны очратуы икеле. Әкрен генә тәпи басып, ул йөрергә тырыша. Уенчыкларын тетәргә әнисенә булыша. Елмаябыз аңа карап, бәхетле итеп сөеп. Язмасынчы оныгыбыз сиңа яшәргә көеп. Улыбыз Рафаэль бик җитди һәм кирәкле һөнәрне, хирург булуны сайлады. Яшь булуына карамастан, ул бик тәртипле, җаваплы, үз эшен профессионал итеп башкарганга, аны өлкә үзәк хастаханәсенең хирургия бүлеге җитәкчесе итеп куйдылар. Балабыз безнең бәхеткә туган улыбыз. Аның өчен безнең күңелләр шатлана. Гаиләсенә карап, гомеребез бушка үтмәгән дип уйлыйбыз. Бер көн генә дә безгә аның өчен кызарырга туры килмәде. Киресенчә, гел горур булып, Рафаэль безнең улыбыз дип күкрәк киердек. Бу алга таба да шулай булсын иде. Балакайыбыз, сезнең өчен җаныбыз тыныч. Ихластан сезгә гаилә бәхете, балагызны матур гына тәрбияләп, мәхәббәттә яшәвегезне телибез. Эшендә уңышлар, янәшәңдә гел якын дуслар гына булсын. Бел, без сине бик нык яратабыз. Улыбызның ял итәргә вакыты да калмый ул. Бик тырыш, бик акыллы булып үсте балам шул. Менә синең туган көнең, бер мәлгә утыр әле. Күңелеңне шатлык белән әкренләп тутыр әле. Бәхетле бул хатының белән, сөелеп яшә. Рамазанчик әти диеп инде сиңа эндәшә. Шушы бәхет түгелмени? Иң олысы шул улым. Һәр чак булырсың тормышта безнең өчен уң кулым. Туган көнең котлы булсын, ал бездән теләкләрне. Күреп яшә хөрмәт белән, ни бар игелекләрне. Кадерле Рафаэль Вильданович, әти-әниегез һәм сеңелегез Юлия тормыш иптәше Рамил белән юллаган бар теләкләргә без дә рәхәтләнеп кушылабыз. Бәхетле булыгыз, әлеге җыр сезнең өчен яңгырый.
Bizde qolat turgan gümür mizgili Nindigine gün desegіз tuğan gün ol bilgili Nindigine gün desegіз tuğan gün ol bilgili Tuğan gün ol beyram günüle yılda bir qobatlana Olğanı motor dilleklerden gümüller konatlana Tuğan gün ol beyram günüle yılda bir qobatlana Olğanı motor dilleklerden gümüller konatlana Eytilgen motor sözlerinin qabul buluğu kerek Yoqqanlarını yana şengde birge dipsinile yürek Yoqqanlarını yana şengde birge dipsinile yürek Tuğanı gün ol beyram günüle yılda bir qobatlana Olğanı motor dilleklerden gümüller konatlana Tuğanı gün ol beyram günüle yılda bir qobatlana Olğanı motor dilleklerden gümüller konatlana Şulsını ömürge Mehabetini bilen şulay atlık yana şebirge Mehabetini bilen şulay atlık yana şebirge Tuğanı gün ol beyram günüle yılda bir qobatlana Olğanı motor dilleklerden gümüller konatlana Tuğanı gün ol beyram günüle yılda bir qobatlana Olğanı motor dilleklerden gümüller konatlana konatlana Tuğanı gün ol beyram günüle yılda bir qobatlana Olğanı motor dilleklerden gümüller konatlana Olğanı motor dilleklerden gümüller konatlana Бүгінге tamam, Allah birse irtege яңадан күрешәчәкбез. Сау булыгыз, дуслар.